Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, еңілік бүгінгі темалар турында. Зебраны жеюлі юлоннан шитте ясағаннар Мәскеу проспектін куллануга тапшырырга әзерләнәләр, ахваталар һаман ачыклана. Гарри Поттер татарча. Шәһәрдәшебез Гарри Поттерның китабын татарчага тәрҗемә итүдә катнаша. Бүгін мегастроянда халыкка грипптан прививка ясадылар. Иртәгә медикларның мобиль бригадасы кайда эшләячәк? Бу хакта Римма Әхмәтова белеште. Бүгін юлчылар Мәскеу проспектындағы жеюлі юлын түзәтә башладылар. 52-нче комплекстағы зебра турындагы сюжетны без 2 атна әле күрсәткән идек. Шәһәрдәшләр ул тау формасында дип зарланган иде. Әмма зарланулар моның белән генә тәмамланмады. Шәһәрдәшләр киләсе тукталыш янындагы жеюлі юлын да кабул итмибез ди. 27-нче комплекстан 52-нче комплекска илтүче җәяүле юлын бүген сүтә башладылар. Аны түбәнрәк ясаячаклар. Юлчылар шәһәрдәшләрнең зарлануын урынлы дип тапкан. По-моему, это скользко будет. Падать будем. Как только гололед, тут ведь плохо чистят. По-моему, надо ровно. Тиберязев тукталышында зебра буенча барсаң, газонга килеп чыгасың. Ремонт вакытында аны берничә метрга читкә күчергәннәр. Тактиль плитәләр буенча күрмәүчеләр хәрәкәт итсә, бөтенләй коймага килеп бәрелергә мөмкиннәр. Ну, конечно, уж давно заметили. Уже посмеялись над ними, кто это делал. Что за ужас? Получается, им сейчас вот грязь-то начнет по грязи, все туда идти, скользить там будет. Все. Конечно, ее наискосок надо было сделать, пешеходку нарисовать, как в нормальных городах делают. Бутя бы ясал битмәгәндер. Беткән? Беткән? Шулай буламыни бу? Вот так? Грим, что ли, он идет? Первый раз вижу. Без бу хакта подрядчы оешмага хәбәр иттек. Хатаны бу ялларда төзәтәбез дип вәгъдә иттеләр. Через пешеходку мы попадаем на борт камень. Чуть левее получается пешеходный переход. Эта разметка будет нанесена по диагонали. Маленькую неправильную разметку нанести. Замечания разметчикам выданы, они ее исправят. Киләсе атнага подрядчылар Мәскәү проспектын куллануга тапшырачаклар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Автостанция тукталышы янында жер асты кешеүі төзеләчәк. Бу хакта ЮХДИ башлыгы Ради Кадиков матбугат конференциясында хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, августта автовокзал янындагы җәяүле юлын чыкканда йөк машинасы мәктәп укучысын бәрдерде. Аның кулына зур зыян келде, Казанда махсус катлаулы операция ясадылар. Бу хәлдән соң Наил Мәхдиев әлеге урында жер асты кешеүі төзергә кушты. Аны киләсе елда төзи башлаячаклар. Келесі елның 1 февраліннан Россияда кайбер категория гражданнары өчен социаль түләүләр индексацияләнергә мөмкин. Норматив актлар порталында бастырылган документта язылганча, индексацияләү сугыш һәм хезмәт ветераннарына, инвалидларга һәм чернобыльчеләргә, шулай ук кеше җирләү чыгымнарына бирелә торган түләүләргә кагылачак. Түләүләр узган елдагы инфляция дәрәҗәсендә артачак. Сүз уңаеннан эшсезлек буенча пособие былтыргы кебек кала, аның күләме 850 сумнан 4900 сумга кадәр. Казан ярминкәсе күргәзмә үзәгендә махсуслаштырылган күргәзмә уза. Ул сәламәтлек индустриясе Казан дип аталам. Анда Татарстанда җитештерелгән югары сыйфатлы дару препаратлары, медицина техникасы һәм җиһазлары, товарлар һәм хезмәтләр тәкъдим ителә. Күргәзмәдә спидка багышланган аерым мәйданчык эшли. Анда килгәч үзеңнең ВИЧ статусыңны тикшертергә һәм белгечләрдән консультация алырга мөмкин. Выставка индустрии здоровья Казани и красота Хадышина объявляется открытыми. Күргәзмәне Татарстан сәламәтлек саклау министры Гадел Вафин ачты. Технологии контроля за собственным здоровьем будут входить в каждый дом. И нам нужно быть в тренде самых современных тенденций, самых современных разработок в этой области. Иң беренче итеп министр спид белән көрәшү һәм профилактик үзәге презентациясын карады. Үзәкнең эшчәнлеге белән аны баш табиб Нияз Галиуллин таныштырды. Для этой цели создается единое информационное пространство, СМИ, потом новшество в этом году на социальные сети, ВКонтакте, инстаграмные группы представлены. Единая информационная методическая база, узнать больше на нашем сайте для всех групп населения. У нас охват РВТ какой сейчас? Охват РВТ у нас является одним из высоких в стране, 58% лиц, состоящих на учете. Мәйданчыкта теләгән һәркем ВИЧ инфекцияны кисәтү буенча белгечләрдән консультация алды. Башта һәм аноним рәвештә тикшерелү мөмкинлеге дә бар иде. Беренче көнне күргәзмәдә 63 кеше ВИЧ-ка тикшерү үтте. Хорошо, у вас вы здоровы, поздравляю.
Бүгін 32-ші комплекстағы мегастрой кибеті янында халыққа грипптан прививка ясадылар. Мұндай акция 4-ші тапқыр ештірілді. Бұл сол білен 700 кіші прививка ясатқан енді. Міне солқынар башлана демек уколны ошығыш түсті қодатырға керек. Аурамдағы мобиль вакцинация бек оңайлы. Зор ширатлар тұрасы юқ, толыра қабаршы бізден. Мобиль вакцинация халық көп үйретірген жерлерде ұйыштырылды. Бүгін медиклар 32-ші комплекстағы мегастрой кибеті янына келді. Қазір берді ярминке дәшілі, халық үзілмей. Прививканы 4-ші поликлиника бригадасы ясый. Фельдшерда, шәфқат тұташта зор тәжірибеге ие. Прививкалар ясыйбыз, кішілерден сұрайбыз температурасы yok mu? Жалбылары болмаса, прививка ясыйбыз шылай. Бір кішіге небары 5-6 минут вақыт кеті. Алдан әркімнің сәлеметтік тұрышы текшірілі. Аллергия болу-болмауы шыққана. Халық бек қанағат. Бигайбет. Меня бигошада, потому что больницага йөргә халык күп йөргәсе бамында по пути керәсе бөтен нәрсә бит. Раз тиз генә ясаганда киттең. Гриппка каршы вакцинация 15 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Прививканы үзеңнең поликлиникаңда яисә эш урынында ясатырга була. Урамдагы мобиль бригадага очрасагыз тагын да уңайлы. Бүген инде 4-нче тапкыр үткәрәбез мондай акцияны. Халыкка ошый, халыкка җайлырак вакцинацияны булай үтәргә поликлиникада чират торырга кирәк түгел. Урамда магазинга барышлый прививация итеп кайталар кешеләр. Иртәгә 21 октябрьдә гриппка каршы прививканы органзал янында ясатырга мөмкин. Акция 11-дә башлана. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Отақлы Гарри Поттер китабы татарчаға тәржімә етілі. Фәлсәфәші ташы деген бірінші китап инде социаль шилтерге шықты. Тәржімен Қозандағы ғилім проекты вәкилләре ясый, олардың түп мақсаты шит тілләрдәге фәнни популяр материалларны ана тілі бізде бастыру. Тағын бір юнәлішләре әдәби тәржіме. Тәржемешләр түркімінде біздің Шоллы қызы КФУ-ның татар филологиясы студенті Гүзәл Әхмәтгәрәеві дә бар. Бүгін біз аның белән элемтәгә шықтық. Безнең өстенлекле яклар нәрсәдә? Без турдан-тура инглиз теленнән татар теленә тәрҗемә итәбез, ягъни рус телен арадаш теле буларак кулланмыйбыз. Һәм бу инглиз теленең һәм татар теленең уртак якларын куллануга мөмкинлек бирә. Икенчедән, без үзебез яшьләр тәрҗемә итәбез, ягъни яшьләр өчен. Бу елларда гаиләгез белән бөтен Россия ярминкәсенә бара аласыз. Ул 32-нче комплекстагы мегастрой кибеты янындагы павильонда эшли. Анда инде бик күп шәһәрдәшләр без барды. Ярминкәгә 90 предприятие иң яхшы товарларын алып килгән. Бу затлыдан затлы ризыклар, кием салым, йорт әйберләре ярминкәне безнең хәбәрчеләр дә күреп кайтты. Ярминкәдә күзләр камаша барысында ашап карыйсы аласы килә. Рәт-рәт булып Якутия һәм Ерак Көнчыгыш деликатеслары тора. Ит ризыклары да күп төрле. Шәйгә мөкипән китүчеләргә берсеннән-берсе хушисыз сортлар бар. Баллы тамаклар исә кулдан ясалган мармелад һәм төрле балларга куаначак. Слышали рекламу, интересное предложение. Дары моря, вот, рыба Якутии, это очень редко бывает такое, чтобы увидеть. Киез туташ ханымнарга мех баш киемнәре, матур туннар, табигый тукымалар һәм гарәп кушбуйлары тәкъдим ителә. Ерләр исә ярминкәдә җылы йон свитерлар, оек баш һәм бияләйләр табар. Балалар матур вәк уенчыкларын ышатыр. Вообще очень интересно, нравится, что разнообразие такое, не только тут можно посмотреть что-то из продуктов выбрать, но и вещи для дома. Без әле сезгә ярминкәдәге товарларның бик азын гына күрсәттек. Үзегез барып карагыз. 100 кат ишеткәнче бер кат күрүең яхшы дип халык. Бөтен Россия ярминкәсе 32-нче комплекстагы мегастрой кибеты янында урнашкан. Эш вакыты шимбә 21 октябрь иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 7-гә кадәр. Якшәмбе 22 октябрьдә ярминкә 16 сәгатькә кадәр ачык. Бүгенге менә шулар, алдагы елларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 18 по 22 октября. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Торговый центр «Мега Мебель». Огромный выбор мебели от ведущих производителей России. Скидка 10% на весь ассортимент. Рассрочка без первоначального взноса и переплат. ТЦ «Мега Мебель», Зябь, 1845А, 2-й этаж.